Жеулер катнашындагы юл халакатларынын көпчүлүгү тәүлекнең караңгы вакытында юктылык кайтаруучу элементтар коллонмоо аркасында була. Дайынын өлкөн инспектору Феликс Магданов районда булган юл транспорт халакатларына анализ жасады. 2022 ел район жерлеги үчүн юл транспорт халакаттары мишабик жакшырдан болмады инде. Мында барлыгы юл транспорт халакатында 4 кишинин өмүрү үзүлдү. Шунун бирси 2012 жылга бала һәм 18 киши төрле формада жаракаттар алды. Комиссияда район территориясында 1-июньгә кадәр узып китү тыела дигән 122 дәнә юл билгеләре урнаштыру, Мөслим Саклаубаш юл тимер юлында һәм Мәлмәт Мөслим юлында җәяүләр кичү ясау, Күбәк авылына илтүче регион юлда һәм Тыйгылда авылындагы набережный урамы киселешендәге регион юлларда ясалма тигезсезлек булдыру турында карар кабул ителде. Шул көнне кооператив урамында күренеп тор исемле акцияда узды. Тәүлекнең караңгы вакытында җәяүләрдә яктылык кайтаруучы элементлар куллануны популярлаштыру буенча оештырылган чарада Мөслим гимназиясе укучылары катнашты. Мындай акция Мөслим районында безнең елга 2 тапкыр точно үткәрелә. Ул инде көзгө, кышкы айларда күбрәк була мындай акциялар. Чөнки ул шундый яктырткыч элементларны популярлаштыруга юнәлтелгән. Кешеләр тәүлекнең караңгы вакытында йөртүчеләр өчен күренеп торсыннар өчен. Әлеге чарада укучылар җәяүләргә яктылык кайтаруучы элементлар, машина йөртүчеләргә жилет һәм белешмәлекләр тапшырды. Юлларда, шоферларда, пешеходларда юл кагыйдәләрен үтә бирсәләр иде. Юлны аркылы чыкканда пешеходный переходтан гына уңга суга карап, һәр кеше үзенең иминлеген өчен үзе акча итте. Балалар чыкканнар акцияга молодцы. Шоферлар да, балалар да, җәяүләр дә бу акцияләрне беләгә тиешләр. Ниләрне ПТДны сабыйлай тегәлешләр. Акциянын көпчүлек кыш айларында оештырылуы очраклы түгел. Тәүлекнең эңгер-меңгер вакытында юлларда күз күреме начарлана. Бала киемнәрендә яктырткыч элементлар булуын кичкенәдән контрольдә тотарга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.